Тапшырының алдагы 2 котлау сәламен без Кузнецк шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 16 яшьлек матур туган көнен гүзәл чәчкәдәй кыз Фахрутдинова Лилия Ринатовна каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Гүзәл Әнвәровна, әтисе Гаяз Аббасович, сеңелләре Мәдинә һәм Фатимушка котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Балалар туу йортында беренче тапкыр кулларыма кызымны алгач күземнән яшьләр тәгәрәде. Менә икән ул әни булу бәхете дип уйлап куйдым мин ул чакта. Күзләренә карадым да Гаязымны исемә төшердем. Андагы эшләүчеләр дә бу бит бәләкәй әтисе дип истәделәр. Дөрестән дә ул бик нык әтисенә ошаган булып туды. Мин аны бәхетле булыр балакаем дип юрадым. Аның беренче елмаюы, күзләрен ачып миңа каравы, беренче авазы барысы да нык хәтердә. Ул үзе беренче адымнарын ясарга маташты. Ике якка авып булса да беренче киртәләрен җиңәргә өйрәнде. Беренче сүзләрен дә чыгара башлады. Татлы да икән әти-әни дигән сүзләрне ишетү. Раббым, бар теләүчеләргә аны ишетергә мөмкинлеген бир. Барысын да аңлатасы килде кечкенәдән уганың. Таң калырлык, бик акыллы, шул шаян кыз. Күзләребез генә тимәсен, машалла. Вакыт узды. Балабыз инде мәктәп бусагасын атлап кереп 9нчы сыйныфны да тәмамларга өлгерде. Без аның һәр казанышына да бик шатланып, аның белән горурланып кына яшибез. Укуында да бик тырыш балакаебыз. Безгә, әти-әнисенә дә, сеңелләренә карата да бик игътибарлы һәм йомшак күңелле. Балакаебыз, карыйбыз да, бары елмаеп Раббыбыздан сиңа саулыклы, исәнлекле, матур бәла-казасыз, уңышларга төренгән гомерләр генә сорыйбыз. Фәрештәләр канаты астында саклап йөртсен иде син, Раббым. Безнең бәхеткә, әби-бабаларың шатлыгына, туганнар, дусларның куанычына шундый ук матур, акыллы булып калып, тәүфыйклы бала булып үс. Без сине алтыныбыз, бик яратабыз. Күз карасы, татлы алма, мәхәббәт җимешебез. 16 яшьлек туган көнеңә җыелыштык бүген без. И балакай, бәхетле бул, кайгы-хәсрәтләр күрмә. Дошман дигән начар сүзең ни икәнен дә белмә. Барасы синең юлларың булсын иде бормасыз. Балачагың матур үссен, зинһар бәла-хазасыз. Әти-әниең өчен син иң гүзәл чәчкә төсле. Гомере буе шундый ук бул балакаем көчле. Әби-бабаларың өчен балдан татлы оныкта. Үтсен гомер юлларың тик олы булган шатлыкта. 16 гына, бик аз әле. Тиздән үсеп җитәрсең. Үсеп җитеп уяңны син ташлап балам китәрсең. Әлегә ашыкма син. Нәни генә булып кал. Бар мәхәббәтебезне син, зинһар кызым, алып кал. Кадерле Лилия, яраткан әти-әниегез һәм сеңелләрегез матур җыр туган көн бүләге итеп сайлаганнар. Аны тыңларга чакырып калабыз. Һәр кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Ходайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Dilek күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Dilek күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлым синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым.
Тенем сырыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле. Язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратимчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратимчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым. Лилия Ринат кызы Фахрутдинованы 16 яшьлек туган көне белән ихластан Бадам Шыннар гаиләсе. Әбисе Мәрьям, бабасы Әнвәр, абысы Гали, апасы Равилә, абысы Марат котлап шулай ук җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Лилия без кечкенәдән үк мәрхәмәтле, йомшак күңелле бала булып үсте. Ул безнең пәйгамбәрләргә генә хас булган олы сабырлык иясе. Тыйнак, кадерледән кадерле. Туганлык кадерен аңлап, кадерләп яши. Ул гомердә дә юк дип әйтми, киресенчә, һәр вакыт гел ярдәмгә ашыга. Лилия без сине ихлас күңелебездән бу бәхетле гомер мизгелеңә 16 яшь тулган көнең белән тәбрик итәбез. Син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы балакаебыз. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Алдагы тормышың кайгы-хәсрәтсез итсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Һәр вакыт шулай изге, шат күңелле булып озак яшә. Кадерлебез, сиңа аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Синдәй кешеләр бик аз очрый торганнардыр. Бел, без синең хакта онытмыйбыз. Киресенчә, гел сагынып, горурланып яшибез. Алтын алма кисәгебез, Лилия без шат бүген. Бәйрәм дигән матур хисләр биләгән аның күген. 16 ул күп түгел бит. Бер туктап җырлап алу, яшь йөрәкне упкыннарга, рәхәткә төреп салу. Әкрен генә барысында син булдырып киләсең, якыннарың, туганнарга бар җылыңны бирәсең. Я бер Аллам, якыныбыз бәхетле булып торсын, якты киләчәген алда бары шатлыктан кырсын. Аны уңыш дигәннәре кайчан да ташламасын, бәла-каза, кайгы-хәсрәт ишекләр шакымасын. Сагышларга юлыкмыйча сөенечләр татысын, баш очында май кояшы һәр шаканың балкысын. Котлы булсын туган көнең, кабул ит җыр бүләккә. Күркәм җырларны салабыз өстәп сиңа теләккә. Лилия, бар теләкләр чынга ашсын. Алдагы матур җыр кабат бары синең өчен генә яңгырый. Рәхәтләнеп тыңла әле. Güller gülle, jillerde dertini bugün, bari dünyada beyrem günne, senin bir tuğan günün, tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin
har bir tuvar günün sipsin baqit gültesin tuğan günün Көңіліңе дәрт түзітәсін Сенің har bir tuvar günün sipsin baqit gültesin Күлкі үзілмәсін Сыйлы табынарыңда Жай ұрталарығына бит Өмірің календарында Туған күнің Көңіліңе дәрт түзітәсін Сенің har bir tuvar günün Сипсін бақыт күлтәсін Туған күнің Көңіліңе дәрт түзітәсін Сенің har bir tuvar günün Сипсін бақыт күлтәсін Yıllar ağa көңілләр Алсын яш килешкенә Yar nazı üstelsin Yürekler tibişine Tuğan günün Көңіліңе дәрт түзітәсін Сенің har bir tuvar günün Сипсін бақыт күлтәсін Туған günün Көңіліңе дәрт түзітәсін Сенің har bir tuvar günün baqit gültesin Tuğan günün Көңіліңе дәрт түзітәсін Сенің har bir tuvar günün Сипсін baqit gültesin Tuğan günün Көңіліңе дәрт түзітәсін Сенің har bir tuvar günün Сипсін baqit gültesin Tuğan günün Көңіліңе дәрт түзітәсін